Исәнмесез, кадерле дуслар. Шоу-біз тапшырының студиясында сезгә сәламнарымны юллыйм мин, Эльвина. Бүгенге тапшыруда Эльмира Нагыймова икенче тапкыр әни булды. Мөнир Рахмаев кием сату кибетен ачарга җыена. Ленар Яшин образын үзгәртмәкче. Айдар Галимов Бельгия татарлары белән җырлый. Булар һәм башка яңалыклар киләсе сәгатьтә. Бездән аерылмагыз. Сентябрь башы куанычлы хәбәрләргә бай булды. Күптән түгел без сезгә җырчы Шәшкәнең беренче тапкыр әни булу хакында сөйләп узган идек. Озак вакытта үтмәде, эстрадабызның икенче яшь җырчысы Эльмира Нагыймова икенчегә әни булды. Җәйнең соңгы көнендә Эльмираның бәхет төенчеге бу дөньяга аваз салды. Баланың авырлыгы 3 кило, буе 50 сантиметр. Кызның туу вакыты бүгенге көнгә билгеләнгән булган, ләкин җырчының сүзе буенча ул кызы иртәрәк туасын сизенгән. Җырлы моңлы гаилә балага Ясмина дип исем кушкан. Беренче балаларына уллары Камилгә исемне Эльмира үзе кушкан булса, кызларына исемне Руслан биргән. Әлеге вакытта җырчы да бала да үзләрен яхшы тоялар һәм туганнарыннан, дусларыннан котлаулар кабул итәләр. Барлык яңгыраган теләкләргә ТМТV каналының командасы да кушыла. Җан җимешегез шәфкатьле, тауфиклы, гүзәл һәм бәхетле бала булып үссен. Сезгә бары тик куанычлар гына китерсен. Яшьле сөеп кедің күңелемә, язгы ташкыннарда юргылып, мин бәхетле сөю бакчасында, яшем хисләреңә коенып, мин бәхетле сөю бакчасында, яшем хисләреңә коенып, синең өчен яшим, синең өчен гомерлеккә синең Киләсе җырчыга нинди генә кушаматлар бирмәделәр. Эстраданың шикерткәсе, энерджайзеры, шләпәле куяны һәм башкалар. Аңлагансыздыр, сүз җырчы һәм яшьлек тавышы хит парадының алып баручысы Мөнир Рахмаев турында. Бүгенгедән җырчыга эшмәкәр статусы бирелә. 2017 елның башында Мөнир башкалабызда һәм Әлмәт шәһәрендә үзенең кием кибетен ачып җибәрмәкче. Әлеге вакытта җырчы үзенең бренды һәм логотипы өстендә эшләр алып бара. Мондый адым ясарга ни этәрде соравына Мөнир студент булган чагын искә төшерде. Баксаң, Казан мәдәният һәм сәнгать университетында укыганда җырчы үзенә күп әйберләр рөхсәт итә алмаган. Шул исәптән сыйфатлы киемне дә. Үзенең кибетендә Мөнир гади, сыйфатлы һәм уңайлы бәя буенча киемнәр тәкъдим итмәкче. Миңа пафос хас түгел, шуңа күрә кибетем дә пафоссыз булачак, ди Мөнир. Кибетнең дизайны да бик үзенчәлекле булырга тиеш. Шләпәләр яратучы җырчы дизайнны нәкъ шләпә формасында башкарырга тели. Мөниргә яңа эшендә бары тик уңышлар гына теләп калабыз. Әйтерсеңлә күзгә карап, хушлаша кебек яшьлек, ә күңелдә булган дәртем 18дәге кебек. Ә мин әле яшь, 30 тулмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Ә мин әле яшь, 30 тулмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Гөлназ Сираева актив рәвештә спорт белән шөгыльләнә башлаган. Ләкин әлеге шөгыльнең сәбәбе ябыгыда түгел, ә тәнне тонуста тоту теләге. Җырчы бер ай тирәсе атнасына 3-4 тапкыр качалкага йөри. Аның тренеры танылган фитнес бикини инструкторы. Мин әлбәттә фитнес бикини белән мавыкмаячакмын. Ә менә бодибилдер булуым бик тә мөмкин, дип көлә Гөлназ Сираева. Ай күрде дә кояш алды сине, бүген кайттың, иртән китәсең.
Очрашуда хаман аерылулар, бу хәлләргә ничек күнәсең? Ай-хай җаным әттәгенәсе, бар икән шул тагын күрәсе. Бу кадерле сагыну сагышларга, белмим инде ничек түзәсе. Ай-хай җаным әттәгенәсе, бар икән шул тагын күрәсе. Бу кадерле сагыну сагышларга, белмим инде ничек түзәсе. Җырчы Азали Зиннәт нише җәй аен ярата икәнен сөйләп узды. Баксанга җырчы яңа гына түтәлдән өзелгән яшелчәләр ашарга ярата икән. Гомумән Азали өчен җәй вакыйгаларга бай булган. Ул эш белән Сочига да барып кайткан. Туган ягы Башкортстанда, Кандрыкул буйларында туган томашалары белән ял итеп тә өлгергән. Җырчының гаиләсендә бик күркәм гадәт бар. Алар бергә яланга чыгып пикник үткәрәләр. Мондый очрашуларда мөһим урынны 80 елдан артык гаиләдә сакланган самовар алып тора. Самоварда чәй кайнатып, әти аерган бал белән чәй эчүләрдән дә ләззәтрәк мизгелләр юк дип искә төшерде Азали Зиннәт. Әлеге вакытта җырчы яңа җыр өстендә эшли. Алла бирсә, бу җыр хит булачак дип интригалады ул. Тирә-якта егетләр күп, тик нинди шуның файда. Күңелем җилкенеп китә, улы уйнаса гармунда. Сандыгачлар бушка сайрый, синең көймәй җаныма. Сагышым басырга барам, гармун чабыяма. Уйна әле сыздырып, яшерәкне кыздырып. Барсынында уздырып, уйна әлі сыздырып, яшерәкне кыздырып. Уйна ал, уйна кейін, уйна сибір сыздырып. Тиздән яңа концерт сезоны башлана. Яңа сезонга һәр артист бик җитди әзерләнә. Репертуарын яңарта, яңа җырлар яздыра, клиплар төшерә. Ә менә Ленар Яшин имиджыннан башларга булган. Әлеге вакытта җырчы образы костюмы өстендә эшли. Аның сүзе буенча сәхнәгә өр-яңа Ленар Яшин аяк басачак. Яңа образ белән әлбәттә яңа җырлар көтелә. Алар да моңа кадәр булган җырлардан аерылып торачак. Бүтән булмый гашыйк, оппа нинди кыз бала, пупсик кебек җырлар белән үсмерләр йөрәген тетрәндергән җырчы бу юлы безне ни белән шаккатырыр икәне бик тиздән ачыкланыр. Казанда җырчының чыгышы 29 сентябрьдә Уникста җәйге хитлар концертында көтелә. Ленар белән бер рәттән эстраданың популяр артистлары тамашачыларга җәй буе яңгыраган хитларын һәм өр-яңа җырларын тәкъдим итәрләр. Билетларны Кассир.ру һәм Концерт.ру сайтларында табырга мөмкин. Белешмәләр өчен телефон 297 40 77. Сапсары чәчләр, җидер төстә күзләр. Мин карарга ялдым, ләкин беләм алар гүзәл ул иреннәр. Синең елмаюың, әйт әле Ходаем, нигә миңа аны юлладың? Ямь-яшел балым, һәм барыбыз икәү, җиңел генә атлап һәм дә нидер сөйләү. Минем күзләр синдә, йөрәгем дөп-дөп тибә. Түз Ленар, бары гашык була күрмә. Популяр җырчы, Татарстанны һәм Башкортстанның атказанган артисты Айдар Галимов Бельгия татарлары белән и туган тел җырын башкарган. Быел җәен Испаниядә Бельгия татарлары оешмасы ярдәмендә татар теле лагере ачылган. Анда чит илдә торучы милләттәшләребез туган телдә аралашып, телне үстерү өстендә эшләр алып бардылар. Әлеге вакыйгадан Айдар әфәнде дә читтә калмаган. Балалар белән очрашып, аралашып алган. Оннан тыш алар белән Биек Тукайыбызның и туган тел җырын башкарган. И туган тел синдә булган, иңелек кылгандырган. Ярлыкарым дип үземнән әткәннән Быелгы беренче тәҗрибә уңышлы ирешсә,
Киләчәктә күбрәк балалар кушылып, җәйне ял вакытында татар телен өйрәнер дип өметләнәбез. Мин яраткан карлар ява бүген. Мин туган кыш килде быелда. Гомер узган сайын туган көннәр күңелдә икән кыенда. Элеккедәй булмас бер нәрсә дә, элеккедәй түгел бер кемдә. Хыяллар бүләге син миңа, карлар яуган шушы бер көндә. Хыяллар бүләге син миңа, карлар яуган шушы бер көндә. Киләсе мизгелдә без сезгә Ризат һәм Зинира Рамазановларның яңа җырына төшерелгән клипны карарга тәкъдим итәрбез. Әлеге пар узган елы Бул үземә җыры белән эстрадага килеп керделәр һәм TMTV каналының премиясына лаек булдылар. Сиреннәр җыры нинди үрләр яулар икәнен вакыт күрсәтер. Без әле клибын карыйк. Дуслар, шоу бездә премьера. Исеңдәме майның ул кичәләре, таныштык без синең белән, истәме. Юл буенда үскән ак сиреннәр, эх, аның изләре. Бүләк иттең чәчәкләрен, истәме. Эх, янымда сине бар, янымда сөю белән тулы күңелләр. Булган икән булганы бәхеткә, без яраткан ап-ак сиреннәр. Эх, янымда сине бар, янымда сөю белән тулы күңелләр. Булган икән булганы бәхеткә, без яраткан ап-ак сиреннәр. Күрәсеңме ирекәме сиреннәрне, чәчәктә быелда. Зата бара безне гомер буена. Кулыбызда кабат чәчәкләре, атлыйбыз бергәләп. Нинди рәхәт бәхетебез түгәрәк. Эх, янымда сине бар, янымда сөю белән тулы күңелләр. Булган икән булганы бәхеткә, без яраткан ап-ак сиреннәр.
Күптән түгел матурлык көне узды. Билгеле, һәр хатын-кыз матур булырга тели. Матурлыкны ничек саклап калырга икән соравына киләсе репортажда Гүзәл Әхмәтова җавап бирер. Игътибар экраннарга. Сәлам дуслар, бүгенге репортажыбыз безнең матурлык көненә багышлана. Һәм инде бу репортажга без чакырырга булдык Татарстанның популяр артисты, Башкортстанның атказанган артисты, Алтын Барс премиясе иясе Гүзәл Әхмәтовны бик чибәр, бик мөлаем, ләкин әле менә прическасы әзер түгел. Без инде аны бүген ясарбыз. Сәлам Гүзәл. Исәнмесез, хөрмәтле TMTV телеканалын караучы дусларыбыз. Беләм, синең чәчләрең турында бик күп имеш-мимешләре, күп кенә тамашачы хәтта килеп менә тотып та карыйсы килә. Синеке микән, юк микән дип әйме? Андый хәлләр булгалады. Һәм инде бер рәт мин инде акка да буяп җибәргән идем. Һәр концерт саен әйтә торгач, үз чәчегезнең төсен кайтарыгыз әле. Килешмисезгә ак чәч дигәч, менә инде хәзер үземнең төс кайтты. Чәчләрем үземнеке, имеш-мимешләрен шулар белән бетерик. Бер вакытта да ялгатканым булмады. Үземнең чын үстергән чәчләрем. Дуслар, бүгенге репортажда инде күп кенә имеш-мимешләргә без нокта куербыз һәм әле Гүзәл Әхмәтованың яңа образында бәлки күрербез, яңа прическа ясарга тырышырбыз. Счастье матурлык салоны мастерлары белән бергәләп. Мы сегодня проведем процедуру ламинирования с тонированием волос. И в конце будет укладка на длинные волосы. Сделаем локоны. По укладке, что можете сказать? Какие идеи по укладке? Сделаем локон на длинные волосы. Ирокез? Я хочу увидеть ирокез. Ирокеза сегодня не будет, к сожалению. Ирокез будет в следующий раз. Син әзерме менә ирокез ясарга гомумән? Бу хәтлек чәчне үстереп ирокез ясап кайтсам, мине тамашачылар просто бәреп үтерә. Алайса киттек, безнең инде өстәл артына урынга мастер белән бергәләп башлыйбыз безнең матурлыкка багышланган репортажыбызны. Дуслар, инде без урында Гүзәлне хәзер утыртабыз. Ольга башлап җибәрәшне. Син каушыйсыңмы менә чәчләргә килгәндә, чәчләрне нәрсә булса эшләгәндә? Мин гомумән каушый торган кеше түгел. Каушамыйм. Ялгыш кына теге бозып җибәрсәләр, шундыйрак уйлар бармы? Бозып җибәрүдән юк, курыкмыйм. Әйбәт мастер шундый, ышанып килсәм, курыкмыйм. Бармы менә синең гомердә, тормышта шундый тәҗрибә дигәндәй, син күп кенә кызлар инде шулай була, кайтып елыйлар, аннарсың прическаны ясаталар, ләкин инде аларга ошамый, аннарсың күз яшьләрен түгәләр. Мин күз яшьләрен түгеп тормыйм, матур иттереп кайтам да башымны әйбәт иттереп җуып алам. Һәр вакытта сиңа прическа шәйндә. Юк, ошамаган чаклары да бик күп. Вакытта нишлисең? Кайтып башны җуам, чәчләремне җуам. Прическа үзгәрәме дип башны җугас? Җуганнан соң инде матур иттереп тарыйм да үзем эшлим. Үзем ашаганча. Дуслар, сез әле менә мондый ситуациядә Гүзәл Әхмәтовны бер качан да күргәнегез юк. Гүзәл, син чәчеңне бик еш юасыңмы? Ничә тапкыр юасың? Көнгә ничә тапкыр? Атнага ничә тапкыр? Чәч еш юла, озын бит. Шуңа күрә әллә олай сорап караганым юк, но еш юам. Гади Булмаса да 2 көнгә бер. Гади шампуньнар белән генә юасыңмы? Яисә инде мондый чәчләрне бит карарга да кирәк. Шампуньнарга килгәндә профессиональ шампуньнар алырга тырышам. Чәчне шулай әйбәт формада, шундый яхшы формада тотарга тырышам. Шуның өчен профессиональ компанияларның, фирмаларның шампуньнарын алырга тырышам. Менә бу урындыкка утыргач минем тиз генә уем башыма килеп китте. Нырлаттагы тарих дигәндәй, сине анда кичкенә бала итеп белеп танымаганнар һәм инде үзеңнең концертыңа кертмәгәннәр. Еш буламы мондый хәл? Элегрәк бер-ике мәртәбә булды, хәзер инде юк инде. Хәзер TMTV үз эшен эшли, халыкка күренеп торгач, инде хәзер йөзгә танып беләләр.
Танымасалар, танымасалар син ачуланасыңмы, яисә инде ни булса шелтә белдерәсеңме? Мин нык оялчан кеше дисәм, кычкырып көләләр миннән. Син мо оялчан дип. Чыннан да мин нык оялчан кеше. Мине танымасалар, миңа әйбәтрәк тә. Мин алай ишектер бик теге ой, менә бу Гүзәл Әхмәтова дигәннән мин ничек уялып та китәм. Белмим, мин оялчан кеше андыйдан. Минем өчен танымасалар әйбәтрәк. Мине бит инде бик кыю, шундай алга бара, бер җирдә дә туктап калмый дип, менә шундай кеше итеп беләләр. Әмма ләкин мин күңелемнән шундай гади оялчан кешемен. 17 ел тирәсе синең иҗатыңа, ул ел эчендә син үзеңнең образыңны кардинал үзгәрткәнең юк. Бик үзгәрәсе килгән чакларым бик күп булды дип әйтәсем килә. Менә әле сөйләп үттем бит менә передача башында бер шулай блондинка булып талдым бит мин. Шулай чәчемне акка буяп, һәр концерт саен Татарстанда йөрибез гастрольләр белән, һәр концерт саен бер 10 кеше керә дә нишләттең чәчеңне Гүзәл, үз төсеңне кайтар инде, бигрәк килешми ак төс. Менә шуннан соң инде алай юк бик кардинал үзгәртү дигән уйлар алай бик яш керми хәзер башка. Матурлык салоннарына ничегрәк кирергә тырышасың? Еш йөрисеңме, косметологлар кулы астына ятасыңмы? Матурлык салоннарына йөрмим дип әйтәлмим, йөрим, менә шул ук процедуралар, чәчләргә маскалар, битләргә маска. Хатын-кызның яше бара, ул инде ылыгая башлагач, үзгәрә. Син төгәл әйтә аласыңмы? Менә мин пластик хирургияга мөрәҗәгать итмим дип әйтә аласыңмы? Юк, әйтә алмыйм, анысын да әйтә алмыйм. Үзең әйтәсең бит, яшь бара, кеше үзгәрә, кешенең тәне дә үзгәрә, бите дә үзгәрә дигән кебек. Алай дип кисеп тә әйтә алмыйм, бармыйм дип. Ничек бар, пока шуның белән канәгатьмен, һәм инде әлегә кирәк дип тапмыйм. Кирәк дип тапсам, әлбәттә мин барачакмын. Үземнең чәчләре белән монда мәш киләләр. Безнең дә аралашасы килә, безнең дә сөйләшәсе килә. Гүзәл, гадәттәге сорау инде, җәй көне ниләр эшләдең, ниләр кылдың, кайларда яттың, нишләп йөрдең? Ничек булса да эшләр, әллә нинди эшләр булса да, диңгезгә барам, кая булса да диңгезгә барам дип уйлаган идем. Безнең бит инде Башкортстанда җәй көне дә теплоходлар белән без йөрибез, шулай артистлар белән, безнең выступлениелар бар, чыгышлар бар, шулай теплоходта чыгыш. Былай да булмады, тегеләй дә булмады. Июньдә дә теплоход, июльдә дә теплоход. Мин әйтәм, августта точно. Дигәч, августта үзебезнең бүтәнешләр барлыкка килде дә, инде килеп чыкты да, августта да килеп чыкмады. Инде хәзер менә безнең сезон башланды, сентябрьдә. Ул яңа елга кадәр барачак. Шуңа яңа елдан соң безнең 10 көн, Алла бирса, ял, һәрберсе ял иде. Менә шунда берәр нәрсә уйлармын дип торам инде. Һәр елны яңа программа әзерлисең. Быел да ничегрәк программаның исеме, максаты ниндирәк, үзенчәлеге нидә, бармы яңа программа? Исемен уйлыйбыз, 3 исем, әле кайсы булыр дип менә уйлыйбыз. Үземнең группа егетләр, кызлар белән дә киңәшләшәбез, бергә эшлибез. Шуңа әлегә әйтә алмыйм кайсысы булыр дип. Күбрәк мәхәббәт турында җырлар булачакмы? Яисә инде тормыш турындамы? Яисә инде бизнес турындамы? Белмим, инде күп кенә темалар бар. Син инде үзең гомумән мәхәббәт җырчысы. Мәхәббәт темасы да була, туган як темасы да була, тормыш турында эчтәлекле җырлар да була. Гомумән мин җырны алганда композиторлардан, язучылардан эчтәлегенә карап алам. Иң беренче нәрсә турында ул җыр? Нәрсә турында җырлаячакмын мин? Менә шушы әйберне уйлап, башта эчтәлеген карыйм, укыйм, аннан соң инде көенә игътибар итәм. Татарстан Республикасы буенча, Башкортстан буенча син инде турны ачып җибәрәсең гастрольләр белән. Быел да шулай якмы? Татарстан һәм Башкирия, да? Башта Башкортстан. Аннан соң Татарстан булыр дип торабыз. Башкортстан тамашачысы һәм Татарстан тамашачысы нәрсә белән аерылалармы алар? Һәр җирдә үз тамашачы инде. Менә кая барсаң да теге бер төрле генә тамашачы утыра алмый бит инде. Төрле җирдә төрле тамашачы. Алай ук аерылып тора дип әйтмәс идем. Бар җирдә дә әйбәт тамашачы. Инде яңа сезонга ничегрәк әзерлекләр бара? Нәрсәләр әзерләдең гомумән тамашачыга?
Яңа сезонга без инде шул яңа программа өстендә эшлибез, яңа җырлар яздырабыз. Яшь җырчыларны да күрергә була минем концертта. Без инде ел сайын яңа кеше алып чыгабыз үзебез белән. Татар эстрадасында, шулай ук башкорт эстрадасында инде яшь артистлар белән тулгандыр дип уйлыйм. Куркмыйсыңмы менә тагын да арттырырга бу процессны? Яшь җырчылар арту проблемасы бар бит. Бер дә куркмыйм, безнең белән дә бит кайчандыр бездә бит кемдәдер эшләгәнбез дигән кебек. Менә мин үземнең чыгышларымны, сәхнә юлымны дип әйтик, Айдар Галимов труппасында башлаган идем. Ул кайчандыр миңа ярдәм иткән иде. Шулай иттербез менә миндә әле бүгенге көнне үзләренең мөмкинчелекләре булмаган яшьләргә, әмма ләкин талантлары булган яшьләргә ярдәм кулын сузарга торам. Минем әле синең турында информация бар. Син хоккей яратасың, карарга яратасың, уйнарга яратасыңмы син? Хоккейга килгәндә элек бик каты яратадыр идем. Уеннар шундый чаклар бар иде. Хоккей безнең Уфада Салават Юлаев уйный дисәләр, менә шундый көннәрдә без инде гастрольләрне дә шул чакка тура китерәдер. Гастрольләр булмаган чак булсын, Салават Юлаев безнең уйнаганда дип. Хәзер андый вакытлар артта калды инде диясем килә. Алай вакыт та юк кызыксынырга, әмма ләкин юк та шулай кызыксына балам. Безнекеләр ничек уйный икән, ничәнче урында бара икән дип. Менә дөресен генә әйткәндә, бер 5 еллап дип әйтим инде, соңгы 5 еллыкта бик кызыксындыра башлады биатлон. Берничә ел элек Салават Юлаев һәм Акбарс командасы бер-берсенә каршы уйнадылар. Уеннар булды. Менә дөресен әйтәләр, син Акбарс командасы өченме, яисә Салават Юлаев өчен җан аттыңмы? Ничә еллар Башкортстанда яшәп, үзе туып үсеп, Татарстанны бик яратам, әмма ләкин әйтәләр бит туган як барыбер үзенекен әйтә дип. Шуның өчен әлбәттә Салават Юлаев өчен. Синең турында информация эзләгәндә, шундый кызыклы гына факт килеп чыкты. Синдә татуировка бар икәнен беләм. Кайсы җирдә икән ул, ничек ясарга булдың син менә бу татуировканы? Беләсезме, дөресен генә әйткәндә, менә шундый чаклар була. Менә үзең әйтәсең бит, әллә нинди шәш белән экспериментмы, бүтән әйбер белән экспериментмы. Менә шундый чакка туры килгәндер инде ул татуировка. Кайчандыр миннән эшләткән идем, инде хәзер ул татуировка юк. Син инде характер буенча туры бәреп әйтергә яратасың, моны булдырасың, бик оста, ялып тормыйсың ул яктан. Бу сиңа үзеңә комачауламыймы? Менә шулай ничек уйлыйм, шулай әйтәм дә. Аннан соң 1-2 сәгатьтән башыма уй килә. Ни әйттем инде, ул кеше үпкәләгәндер бит дип менә уйларга мөмкинмен. Үземнең дөрес түгеллегемне белсәм, мин ул кешедән гафу үтенәм. Татар эстрадасында, гомумән эстрадада инде шоу-бизнеста гайбәтләр, имеш-мимешләр бик күп. Әле син чыгып өлгермисең, синең турында анда инде төрле сүз әйтергә мөмкинләр. Бу чиракта син нәрсә уйлыйсың, нәрсә, ничек карыйсың менә бу ситуациягә? Арттан сөйләгәнне яратмыйм. Кеше чыгып киткәч, шәйнәшкәнне яратмыйм. Йөземә китереп, алдыма басып, мин синең турында шулай уйлыйм дисәләр, мин ул кешене хөрмәт итәр идем. Иң кызык имеш-мимеш сиңа килеп җиткән. Менә сиңа әйттеләр, син инде ха-ха-ха дип килеп җибәргән. Имеш тә гүзәл үзенә розаларны үзе бүләк итә икән дип. Минемчә, менә ничек дип әйтим, дөньяда кошмарныйрак, ужасныйрак сүз бүтән юктыр ул. Ничек инде кеше үз-үзенә чәчкә бүләк итәсең инде ул. Бүләк итә торган кешеләр булганда дип әйтәсем килә. Бу розаларны кем бүләк иткәнен син беләсеңме? Кем дип уйлыйсың? Әлбәттә беләм, миңа аны Руслан бүләк итте, һәм инде аны бөтенесе дә белә, ул яшерен батырын түгел. Бу Руслан дигәннән инде информация эзләгәндә шулай килеп чыкты. Элек табиб булып эшләгән, хәзер инде үзенең бизнесы булган, сезнең тормыш иптәше дип әйтергә иртәрәктер. Сезнең инде иптәшегез. Менә Руслан гына дип бетерергә әле. Үземнең личный тормышымны гомумән менә дөресен әйткәндә сөйләргә яратмыйм. Син кичкенәдән алдан карьера, аннары соң инде гаилә дип уйлап йөргәнсең, әйбит.
Менә хәзерге мизгелдә сиңа гаилә төзергә мизгел килеп җиткән дип уйлыйсыңмы, уйламыйсыңмы? Без бит инде элегрәк менә шулай артистлар уйлый бит инде башта карьера эшлибез дип, шулай бит. Мин дә исключение түгел, шулай уйладым. Чыннан да башта аякка басыйм, җырларымны, концертларымны вакыт булганда яшыкта эшләп калырбыз дибез бит инде. Шулай ук эшләдем һәм инде менә бүгенге көннәрдә башыма шундый уй килә, инде хәзер уже җитәр. Артист тормышы ул бар, әйбәт булуы белән, әмма ләкин шәхсән тормышта булырга тиештер дигән уйлар килә һәм инде ул планда бар. Заманча технологияларга килгәндә инде син алар белән дусмы, смартфоннар белән яисә компьютерлар белән ничек аралашасың? Мин Инстаграмда юк, әмма ләкин үземнең официаль төркемем бар контактта. Кызларым бар, администраторлар, алар бик шулай әйбәт итеп эшләп киләләр, һәрбер сәхнә тормышымны күрсәтеп киләләр. Кайда мин бүген, кайларда концертта, алдан меню, концерт менюларын төзеп, барысында үзләре эшләп киләләр. Мин аларга бик рәхмәтлемен. Күп кенә артистларның социаль шелтәр инде үзенең иҗатын яратучылар белән аралашу ысулы. Сиңа килгәндә менә синең иҗатыңны яратучы бер егет, бер кыз язасы килә ди. Ничегрәк сиңа элемтәгә чыгарга? Мин аралашып яшим, концертларда гомумән, концерт беткәч тә керәләр, фотоларга төшәбез, аралашабыз. Һәм инде әлегә бая шушы кызлар аша аралашабыз. Без инде төрле конкурслар оештырабыз, фото сессиялар, общий менә шулай эшләдек үзебезнең приложение аша. Случайный выбор белән бер кызыбыз безнең җиңү яулап, без аның белән фотосессия эшләдек. Шундый төрле конкурслар эшләп торабыз. Син ике республика арасында шоу бирисең, үзеңнең BMW-ңда җилдертәсең, ансы да сер түгел. Бу ардыру ягыннан бер мәсьәлә, икенче яктан инде бу юл 6 сәгать, ничәдер километр, бу кесәгә дә бәрә торган әйбер. Син моңа ничек карыйсың үзең? Эшләгәндә, эшләр барганда эшләргә кирәк. Мин шундый күтәренке күңел белән эшлим. Казанны да яратам, үземнең Уфамны да яратам. Һәм инде ул араны мин сизмим дә. Ничек килгәнендә сизмим, рәхәтләнеп җырлап киләм, музыка тыңлап киләм. Мин аны сизми дә калам. Шуңа инде хәзер өйрәндерелгән ничә еллар тузан төшермичә, шушы Уфа Казан юлларында йөрибез. Йөрергә язсын дигән теләктә каласы килә. Һәм инде аның бер кыенлыгын да күрмим. Güzel, син безнең тапшыруда, шоу-без тапшыруда беренче тапкыр. Синең барлыгы 2 алтын бар сыны бар саклана Татар җыры фестиваленнән. Һәм быел инде син 2016 елда MTV премиясендә иң яхшы җырчы номинациясендә җиңеп чыктың. Кая саклана ул сыннар? Һәм быел син Татар җыры фестивалендә дәгъва кыласыңмы? Бар биргән шундый затлы бүләкләр барысы да алар бер урында саклана. Мин яшәгән җирдә, аерым бүлмәдә, костюмнарым белән бергә, шундый үземнең менә җанатарларым биргән бүләкләр дә барысы да ул бер урында. Инде татар җырына килгәндә, кем белә, без инде аны алдан уйламыйбыз, ул бит бездән тормый, ул тамашачыдан тора. Тамашачы синең өчен нинди җырың булса да тавыш бирсә, ошаган җырына булабыз. Без киләбез татар җырына. Инде булмаса ул бездән тормый, дип әйтәсем килә. Безнең теләктән тормый. Бер караштан, бер күрүдән мин сиңа гашыйк булдым. Сыйутларында янып, чәчкәләрдәй мин сулдым. Сиңа дигән хисләремне җырга салмый күземне. Ишетсен әйдә бар дөнья, синсез яши мин алмыйм. Сиңа дигән хисләремне җырга салмый күземне. Ишетсен әйдә бар дөнья, синсез яши мин алмыйм. 17 ел тирәсе син сәхнәдә. Эш премияң бар. Гастрольләр белән һәр елны чыгасың. Яңа программа, яңа җырлар. Менә яшь артистларга да инде бу бик булышыр дип уйлыйм. Синең уңыш сырың нидә? Кеше үзенең алдына максат итеп куя икән, менә шушы әйбер миңа кирәк. Мин менә 2 яшьтән сәхнәдәмен. Мин туган эштендә яшьтә 6 айдан җырлаганмын һәм бүтән тормышны мин күз алдына китерә алмыйм. Мин үземә алганмын икән шушы, миңа шушы тормыш кирәк. Мин шулай булырга тиеш, мин җырчы булырга тиеш дип алганмын икән, мин аны эшләячәкмен. Шуны әйтәсем килә яшьләргә дә. Алар үз урыннарын тапканнар икән.
аларга шушы безнең сәхнәдә рәхәт икән, комфортно икән, ул эшне эшләргә кирәк. Ул минем өчен, менә ничек дип әйтим, шушы тормышымда миңа кирәк шул, минем өчен шушы тормыш дип тапсалар, эшләргә кирәк. Татар эстрадасында синең якын дусларың, әхирәтләрең, аралашкан кешеләрең бармы? Мин инде аны әйткәнем бар, алай шул хәтлек нык иттереп менә сөйләшәбез без ахирәтләр дигән кешем юк, әмма ләкин дошманнарым да юк. Аралашып яшибез, барысы белән дә аралашам, ничектер барысы белән дә уртак тел табам. Бик якын аралашкан кешем юк. Хөрмәтле дуслар, инде соңгы штрихлар ясала, прическага килгәндә инде бераз үзгәртергә туры килде безнең идеяны. Ольга, скажите, мы хотели локоны, в итоге мы сделали с вами такой хвостик, непривычно. Ну, мы сделали... Почему? Потому что, во-первых, на улице очень влажно, и окна, наверное, долго держаться не будут. Ну и после ламинирующего состава волосы плохо поддаются, скажем, укладке, потому что стали гладкие, блестящие. Ну это же хорошо. Отлично, но это хорошо, да. Дуслар, Гүзәлнең прическасы инде әзер, тырсаң була. Рәхимет, ничегрәк сиңа үзеңнең яңа прическаң, мондай прическа булганы юк дип аңладым. Сәхнәдә мондай прическаның булганы юк иде әле. Булай хвост менә шулай иттереп, койрыкка шулай матур иттереп җыядырым. Без инде менә дискотекаларда эшлибез бит инде. Ул чакларда җыйганым бар иде. Әмма ләкин менә шулай зур сәхнәдә, концертларда мондай прическа эшләгәнем юк иде әле. Мондай прическаны син хәзер алда көндә кулланырсың, ясарсың дип уйлыйбыз чыгышларда. Гомумән бүгенге репортаж ничегрәк ошадымы сиңа безнең белән бүген? Бик ошады, сезнең белән бик күңелле икән. TMTV каналына килеп, менә шоу-без тапшыруына төшү мөмкинчелеге булуына мин бик шатмын. Нет-то дип әйтик әле. Инде тамашачыларга килгәндә, хөрмәтле TMTV телеканалын караучы дусларыбыз, тамашачыларыбыз, безне сезнең белән бәйләп торган яңа җырларыбыз туып торсын. Концертлар аша сезнең белән күрешергә язсын. Без сезне бик яратабыз. Сезнең өчен җырлыйбыз, сезнең өчен без яшибез. Дуслар, без сезне матурлык көне белән котлыйбыз. Сезгә инде һәр вакытта да чибәр, матур булып калырга телибез. Исән сау булыгыз. Хәзер инде без Гүзәл Әхмәтова белән саулашабыз. Пока-пока. Пока-пока. Шуның белән тапшырубыз тамам. Сезнең белән булдым мин, Эльвина. Һәр якшәмбе кичке 8-дә шоу-без тапшыруын карап барырга онытмагыз. Бары тик бездә генә иң кызыгы. Инде ниндидер сәбәпләр аркасында тапшыруны күрми калсагыз, TMTV каналының сайтына яки ВКонтакте официаль төркеменә кирегез. Күрми калган һәр тапшыруны сез шунда табарсыз. Киләсе очрашуларга кадәр хушыгыз. Пока.